әби бабаларымыздың яшьлек хатиреләреннән Керәшен халкының язмышын, бай тарихын, күңел җепләрен тибрәткән, йөзләгән гасырлар әһәңе булып Керәшен җырлары яңа сулыш алып җир йөзенә тарала. Туым йондызы борынгы җырларыбызны чын керәшенчә итеп башкаручы кабатланмас тавышларга юл ача, зур сәхнәгә чакыра. Һәм бүген шушы сәхнәдә яшь йондызчыкларыбыз кабулачак. Инде фестивалебезнең традициясе буенча гала концертның конкурсның гран-при иясе ачып җибәрәчәк. Каршыгызда Туым йондызы 2011 Керәшен җырларын яшь башкаручылар фестиваленең гран-при иясе Эльвира Камалова. Каршы алыгыз! Бу ярышлар 2 ай буе республикабызның төрле төбәкләрендә барды. Бүген монда Чиләбедән, Удмуртиядән, Башкортстаннан килгән яшь башкаручылар да катнаша. Туым йолдызы быел да тагын яңа йөзләр ачты.
Безге